Районда озын гомерле кешеләрне юбилейлары белән котлау матур традицияга әверелде. Күптән түгел генә Югары Яркәй авылында яшәүче Нәүфәл Гали улы Гыйлемханов 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Ихлас тәбрикләү сүзләрен район советы секретаре Игорь Никифоров, ветераннар советы рәисе Анатолий Романов һәм Яркәй авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рәнис Шарипов җиткерде. Уважаемый Нәүфәл Галиевич, от души поздравляю вас с юбилеем. На долю вашего поколения выпали тяжелейшие испытания Великой Отечественной, трудности послевоенного времени. Но вы и ваши товарищи выстояли, победили жестокого врага, восстановили разрушенную страну. Ваш трудовой, жизненный путь, любовь к родине и вера в правое дело всегда будут служить примером для молодежи, для всех нас. Желаю вам здоровья и бодрости духа. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Хөрмәтле ветеран үз тормышын урман хуҗалыгы тармагына багышлаган. Бүген Нәүфәл Гали улы балалары һәм оныклары өчен сөенеп яши. Аллаһ Тәгалә гомер биргәч 90 яшь яшәдек. Инде каршыгым белән 62 ел бергә тормыш көттек, 2 бала үстердек. Улларыбыз бар, оныкларыбыз бар, киленнәребез бар. Dünyada хәзер турылган чакта шушы яшәгән урында турайым дигән ниятем бар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә гомер бирсә, инде бергәләшеп булганына шөкренә кылып, илләребез имин булса иде, гомерләребез булып, балаларның яшьләребез белән берлектә әле яшәргә Allah Teala nasip etseydi. Elimine zorlap kilgensiz, unutmagansız. Kilgenlerge Allah Teala selametlik, sağlık verse, tanışlık verseydi. Yaşlarga parlanışıp, tevfikli mihribanlı balalar üstürüp, yaşarga nasip etseydi. Indi onlarda Allah Teala ibadet kılıp, şarıp, eminlik sülep, bir kişiye hemmemizge nasip etseydi. Biz de ветераныбыз Нәүфәл агайны зур бәйрәме белән котлыйбыз. Сәламәтлек, җан тынычлыгы һәм балалар игелеге теләп калабыз.